Башка халыкларда ничектер, без чибешләрне көздән түгел ел башыннан саный башлыйбыз. Бу нисбәттән заман көзгесе тапшыруында узган ел күтәрелгән кайбер сорауларга да берникадәр ачыклык кертергә булдык. Күп көндә чордашларым, фикердәшләрем, хәтта дусларым дип йөргән таныш белешләрем, коллегаларым бу тапшыруда төймәдән дөя ясыйсыз дип эшебезне тәнкыйтьләргә җитештеләр. Имеш тел бетә дип үксеп елаудан, зарланудан, уфтанудан башка башыбыз чыкмаган. Bir fikir белән һичшиксез килешәм. Еласаң да бер үк авыз инде ул, көлсәң дә шул ук бер авыз. Әмма заман гызгызының елап кына калмыйча, ел дәвамында ниндидер чыгу юлларын, чараларын эзләве күрсәткәне, никтер бу танышларымның аңына ширептәй тыгыз итеп утырмаганга күрә, бу хәтерне без тагын бер кат яңартырга булдык. Баланы туган теленә китертү кайчан башлана? Кешедә милли үзаң тәрбияләүче урын җир кайда урнашкан? Кемдер бу урын гаилә, кемдер җәмгыять, кемдер дәүләт, кемдер мәгариф дияр. Һәм дүртесе дә хаклы булыр. Әмма ни дисәң дә, бала тәрбияләп үстерүдә халыкның алтын баганасы булган аның милли мәгарифенең ролен киметеп, кимсетеп караганнар ялгышырлар. Соңгы елларда бу тарафка таба искән тормыш җилләре, бетмәс төкәнмәс реформалар милли мәгариф басуын нык селкетте. Һәр даим тәкрарлап торган сүзләрдән шунысы гына анык. 317 федераль закон нигезендә туган телдә белем алу һәм Россия халыкларының туган телләрен өйрәнү ул һәр бала өчен башка фәннәр кебек үк мәктәптә бирелүче мәҗбүри белемнәр. Туган телләр илебездә артык кашык түгел. Әмма никтер Россия мәгариф турындагы законга 2017 елда кертелгән төзәтмәләр нигезендә газиз туган телләрен халыклар гариза язып сайлый башлагач, республика мәктәпләрендә татар телен сайлаучылар саны кими бара. 2018 уку елында Татарстанда 68% бала татар телен туган тел буларак сайласа, 2022 уку елында бу күрсәткеч инде 4%-ка кимегән, һәм бүгенге көндә ул нибары 63% кына тәшкил итә. Бу санны процент белән үлчәсәң күп тә түгел кебек. Чынлыкта исә бу республикада 5 ел дәвамында берничә мең бала татар теленнән ваз кичкән дигән сүз. Законы акт дигән әйберләр бар. Аның буенча ирекле рәвештә каршы килмиләр. Берсе дә каршы килми, татарча укытырга, татарча белем алырга. Ләкин ата-аналарның ирекле рәвештә укыту дигән сүзе чыгардылар. Шуңа ирекле булып калдыру Мәүдәнҗаны кисеп бетерде. Безнең ике теллек закон. 2004 елны 16 ноябрендә Конституцион судның решениесе буенча дөрес дип исбатлады. Һәм укытулар да дөрес дигән. Шул законга таянып эшләргә тиеш. Бүген көндә күп кенә видимо укытучыларыбызмы, ниләрме белмиләрдерме ул законны. Аны киң итеп беркемдәген чыгарганы юк. Аны экранда күрсәткәнебез юк. Аңлатып биргәнебез юк. Авырткан башка тимер тарак. Бу уку елында башлангыч мәктәпкә кертелгән яңартылган федераль дәүләт стандартлары да туган телләрне укытуны нибары 3 сәгатькә генә калдырды. Күп кенә мәктәпләр уку планында моның 2 сәгатен тел гыйлеменә, 1 сәгатен матур әдәбияткә бүлеп бирә алды. Бу дәреслекләр ничә сәгатькә каралган? Алар нигездә инде 3 дәрес исәбеннән каралган. Кызганычка каршы без инде bütün ders bulgan materiallarını irkinlep programmada koralgan ütüp bitire almıyız indi. Ayrıca edebiyat dersleri yeterlik dereceye tügül. Nigizde olar indi kübüsünçe bir ders. Küp mekteplerde şuna göre bir ders işindegine bütün edebiyatını irkinlep biz көңіл тілегенше, көңіл халеті құшқанша өтерген мүмкінлік жетмей қызғанышқа қаршы. Біздің әдебиет бит шул қадар бай, анда шул қадар 50-шер сағат, 3-5 сағатқа кеңейіп үйрене тұрған әсерлер бар. Қызғанышқа қаршы сағатлар саны көбірек болса, ол әлбәттә яхшырак булыр иде. Әмма бу да татар телен туган тел, ягъни тулы канлы фән буларак өйрәнүчеләр өчен вакыт үлчәме һәм белем күләме. Татар телен дәүләт теле буларак өйрәнүче балалар өчен матур әдәбият укыту бөтенләй каралмаган.
Шулай итеп, үз әдәбиятын, үз тарихын, үз язучыларын, әсәрләрен мәктәптә өйрәнмәгән бер зур буын тәрбияләнеп үсеп килә. Әгәр дә чынында милли мәктәп юк икән, әгәр дә без туган телебездә әдәбиятны укымыйбыз икән, тел буенча дәресләр керми икән, киләчәктә безнең әдәбиятыбызга кемнәр килер? Беренчедән безнең әле укучыларыбыз булмаячак. Татарча яхшы белгән, бөтен телнең үзенчәлекләрен яхшы аңлаган укучыларыбыз булмаячак. Икенчедән язучыларыбыз булмаячак. Әгәр дә тел булмый икән, димәк язучы юк. Димәк шагыйрь юк. Шагыйрь булмый икән, димәк җыр юк. Әгәр дә тел белмий икән, язучы юк икән, драматург юк икән, безнең театрыбыз юк, кинобыз юк, телевидениебез, радиобыз булмый дигән сүз. Димәк, бөтенесе юкка чыга, бөтенесе кыйылып төшә. Әгәр дә тел мәсьәләсен хәл итмәсәк. Бер зур адым ясалмый, безнең милли мәгариф системасы булмау бөтенесендә үтерә. Бөтенесендә битерә. Чөнки күп нәрсәләр сөйләп маташма. Әгәр дә милли мәгариф, мәгърифәт юк икән, милли үзаңы дип сөйләшү, ул икенче планга түгел, унынчы планга кала. Безнең беренче бала туганда әти-әнисендә бала туа, татарча теле ачыла, әбисе бабасы янында булса да, әти-әнисе белмәсә, балалар бакчасына бара, тел үзгәрә, тел юк, халык юк. Без телдән башка халык язарга маташабыз. Бик күп чыгымнар тотып, олай була алмый. Милли төбәк компонентының уку-укыту программасынан төшеп калдырылуы, туган телләрне сайлап, гаризалап укыту, тарихны өйрәнмәү, бердәм дәүләт имтиханнарын нибары рус телендә генә бирү, булар барысы да халыкны туган телләреннән читләштерде, милли мәктәпләрне тыелып, чигенеп яшәргә мәҗбүр итте. Бүген Татарстанда рәсми мәгълүматларга таянсак, 629 мәктәп үз укучыларына татар телендә белем бирә икән. Шактый зур саннар, соңгы елларда бераз кимесә дә, әмма бу һәр хәлдә татар милли мәгарифенең таянышы булып тора. Юк, бу мәктәпләрнең әле барлыгына, халык алдында үтәгән максат бурычларының тугрылыгына ышанмаска хакыбыз юк. Чөнки өмет ул иң зур юаныч. Бәлкем безгә менә милли мәктәп ачарга кирәктер. Һәм бу милли мәктәп үрнәк булырлык мәктәп булырга тиеш дип уйлыйм мин. Ата-ананың шушы мотор, шушындай үрнәк мәктәпкә баласын китерергә теләге була торган итеп уятырга кирәк дип уйлыйм мин моны. Менә мин үзем чиста бер авыл мәктәбендә бетереп, техникумда бетердем, ни белән алтынга дигән кебегәйме. Институтны бик яхшы бетердем, бик яхшы аңлыйм бит. Татарча да сөйләшәм, урысча да сөйләшәм. Әгәр дә менә шундый мәктәбебез булса, менә безнең кайчандыр Бакый исемендәге гимназия шул принципны күз алдына тотып бирелгән иде. Ата-ана бит кырылып баласын шунда бирде. Менә хәзер кырылып адымнарга бирәбез мәктәп. Безгә менә милли татар мәктәбе ачарга кирәк. Үрнәк татар мәктәбе булырлык итеп. Ни өчен менә булганын саклый алмады? Файдам дигән Бездән тора торган әйберләр түгел. Без бит кечкенә кешеләр әйтергә кирәк. Безнең җитәкчеләребез бар, безнең иләребез бар. Монда ата-аналарга гына сылтап калдыру бу мәсьәләнең бер ягы гына дип уйлыйм мин. Гомумән менә милли мәсьәлә ул ата-ананың теге башына килә торган мәсьәлә булырга тиешме? Башын авыртырлык мәсьәлә булырга тиешме? Әле ул теге дәүләт күләмендә шишер. Дәүләт күләмендә булырга тиеш, чөнки безнең татар телебез дәүләт кирәкле тел булса, аны бала укый. Мәсәлән, даже әйтик, менә шушы мин ике телне бик яхшы белгәнемә, ике телдә яхшы итеп эшләгәнемә, миңа әзрәк артык процентлар булган булса, акчама түләнсә, икенче кеше дә бит аңа карап эшли. Әти-әни теле икән, киләчәктә дә баланың туган телендә аралашуын, ерак булса да бара гимназиягә. Ерак булса да бара. Бар менә шундый әти-әни, мәсәлән, аларга инде үзенең яшәгән адресыннан ерак булмасын. Әлбәттә, менә элегрәк ул һәрбер мәктәптә бар иде татар класслары. Шунда дәвам итәләр иде. Но бүгенге көндә кызганыч, анысы юк. Әмма дә ләкин кем тели туган телендә һаман да сөйләшүен, ул инде җаен таба.
2018 елдан башлап мәгариф өлкәсендәге күп кенә карарлар шул исәптән мәктәпнең телен билгеләнешен, статусын үзгәртү эшләре дә җирле хакимият башлыкларының вәкаләте. Безнең елгыр юкка барга өлгер диләр. Каршылыкларга, авырлыкларга тартынмыйча, бер җаен эзләргә ашыкмыйча, уку-укыту рәвешен, телен районнар үзлегеннән үзгәртәләр дә куялар. Хәер, мәктәп белән җәмгыять арасында бу тыгыз мөнәсәбәт бүген кичә генә шатный башламаган. Татар мәктәбеннән аның телен, гыйлемен этеп-төртеп чыгаручыларны да әллә кайдан эзлисе түгел шул. Чөнки мәктәпнең тез астына сугучылары да, матур гына барган тормышына аяк чалучылары да, төрле тикшерү органнарына барып шикаят язучылары да әллә кайлардан җиде диңгез артыннан килмәгән. Шул мәктәптә укыган, шунда белем алган, әмма сабак ала алмаган бүгенге ата-аналар. Фәннәрне дини телдә укытасыз? Фәннәрне хәзер менә күпчелек соңгы бер 10 елда инде моны әйттем бит инде теге дәүләт имтиханнарын керткәч русчага күчәргә туры килде. Безнең монда инде безнең тәрбия эшләре бөтенесе татар телендә бара безнең менә. Уник класс мероприятиялар инде. Уку монда барлык фәннәрдә почти шул русча укытыла инде хәзер. Сез математик буларак әйтегез әле, менә аерым бик зурма аермасы. Менә мин математик буларак вакланма. Татарча ул 2дән 1 дип әйтелә. Русча 2 Стеновска укыла. Шул булдымы авырлыкмы инде? Менә шулай да бит балаларның бардыр инде шул зикеннәре менә шундыйрак. Әмма ата-аналар гариза бик язганда, алар язалар инде татар телендә укытырга риза дип язалар инде. Әмма татар сыйныфларына кергәндә. Татар телендә укытырга риза дип. Ни өчен бүген барыбер теге фән түгел фәннәрне кертмисез? Бу нәрсә белән бәйле? Бу имтиханнар бирү белән бәйле. Бу ата-аналарның ризалыгы белән дә бәйле. Әйе, ата-аналарның ризалыгы белән. Алар шәхсән әйтеп киләләр. Ризалыкта бит алай дип язылмаган ул. Алар бит безнең инде протоколлар була. Ата-аналар җыелышында. Ата-аналар җыелышында моны хәл итәсез, әйме? Хәл итәбез. Нинди телдә, ничек укытырга, нинди дәреслекләр белән ничек укытырга? Балаларга күпчелек инде русча бирсәгез диләр. Чөнки еге ога бирергә кирәк. Хәзер бу бит инде бу авылда яшәгән халык бит инде бу, әйме? Әллә каян килгән халык түгел. Ул кешеләр беләме соң менә авылның тарихы турында беләләр, аның борынгы шунда нигезе, нинди татар нигезле булуы турында, бу мәгарифнең дә татар нигезле булуы турында беләләрме, юкмы? Беләләр. Әмма барыбер инде балаларның менә шулай русчарак юнәлешкә бу бит инде тел бетүгә китерә. Әйе, тел бетүгә китерә. Ул садиктан ук килә. Садикта шулай, мәктәптә шулай. Балалар синең күзеңә карап торалар. Нәрсә әйтте бу апа дип. Аннан соң тәрҗемә итәбез. Безгә бит балаларга аңлатырга кирәк. Авыл балаларымы? Авыл балалары. Кешеләр җирдә элегелектән тарсыну тоеп яши. Нәрсәдер җитми, яисә нәрсәдер артык кебек. Әмма бодайның башагына үрелмәгән, аның яфрагы белән сабагын да татып карарга базмаган милләтләргә бүгенге заманда тарсынып яшәү фарыз. Күз алдында озын туры юл булмаганда күрсәтмәләр, кагыйдәләр, вәгъдәләр, кануннарны кәрттәй өстәлгә ачып салу артык эш булыр. 90-нчы еллар халкыбызга алып биргән казанышларны сагышланып, кимсенеп, түбәнсенеп, юксынасы гына кала. Артык аяусыз, кадерсез булганбыз икән. Заманына карап сабаны, эшенә карап тамгасы шул. Бу заманда милләт тарихында бер гыйбрәт алырлык тамга калдырыр. Күпме генә шәбәләнсәк тә, тыпырчынсак та, йөрәк кагып күпме генә үзебезне сабыйларча юатсак та, булганы булган, бу явы инде кипкән. Үгет нәсихәт белән генә ата-аналарны телгә, милли аңга кайтартып булыр микән? Сорау зурдан. Прагматик фикерләүгә нигезләнгән яшьләрнең аңына, җанына, бәлки башка буразына салып барыргадыр. Кайберәүләребез гаиләгә сылтый, кайберәүләр мәктәпкә сылтый. Безнең бит әле балалар бакчасы да, мәктәптә, ниндидер кадрлар, татар телле кадрлар биргән чиракта да, югары уку йортыбыз юк безнең татар телле. Без бит үзебезнең институтыбызны да ача алмадык. Институт безнең милли кадрларны әзерләргә тиеш. Милли кадрлар кабаттан, яңа баштан балалар бакчасыннан алып, мәктәпкә, югары уку йортында дәвам итәргә тиеш. Безнең менә бу эзлеклелек юк. Чылбыр үзелде безнең.
Менә бер көлдереп алыйм әле, менә теге гаиләдә татар теленең ни турында, мәзәк, ну бу булган хәл. Бәрәңге утырттык. Бәрәңге утырттык та, инде кешеләрдә бергә булгач, шөгендерендә дә утыртырга булдык. Авылда яшәйбез бит инде. Хәзер абыйның балалары шунда. Алар рус телле балалар. Утырттык та, булар кайтып киттеләр өйләренә, әниләре сорый икән. Улым, свеклу посадили? Мама, свеклу не знаю, но шөгендер точно посадили дип әйтте. Менә нәрсә, татарча сөйләшкәч без гаиләдә, шөгендер сүзен эләктереп калган теге. Шөгендернең шул ук свекла икәнен әле ул белмәй. Төп авырлык нәрсәдә булды? Милли үзаңдагы төп авырлык. Ата-ана туган телгә карый бик үк тормышта кирәк булмаган инструмент итеп. Ана теле ул инструмент түгел, ул кешенең үзе. Менә кеше үзен югалта, тел югалту белән. Һәм ул соңыннан соңа таба менә тирәдән я барып милләт югалуга китерә торган әйбер. Безнең җәмгыятьтә менә моны аңлау җитми. Мин аңлыйм, җәмгыять күләмендә бөтен милли яссылыкта бу дистә еллар белән генә хәл ителә торган әйбер түгел. Әмма һәрбер кичкенә адымнар шушы вазгыятьне үзгәртүгә алып бара. Бу байлыкны ничек күреп белмәскә мөмкин. Ике телне белү, шул телләрне чиратлашып куллану фәндә дә билингвизм дип атала. Бу төшенчә күп кенә халыкларга хас. Татар, башкорт, чуаш, якут кебек халыклар туган телдән тыш рус телен белә, әле чит телләрне дә өйрәнә. Балаларның тел байлыгы зуррак булган саен, акыл көченең югарырак булуы галимнәр тарафыннан инде ничә тапкыр расланган факт. Бүгенге көндә дә моның мисаллары буа-буарлык. Моны туган телендә укытудан әле баш тартмаган мәктәпләр үз уңышлары, казанышлары белән избатлап та тора бит. Есть ли различия между школами с родным языком обучения? Вы знаете, разница есть, причем существенная. Дети в национальной школе, в нашей школе в частности, они более усердные, более самостоятельные, более воспитанные. И, конечно же, это сказывается на обучении, на тех знаниях, которые они зарабатывают и потом будут использовать в своей жизни. В июне месяце 2021 года ученица 8 класса, моя ученица, заняла призовое место в Международной олимпиаде по русскому языку. Девочка очень старательная, добилась она очень хорошего результата. Это, мне кажется, это полностью, в большей степени, это ее заслуга. Я очень рада, что она стала призером этой олимпиады. В моей практике таких больших успехов еще не было. Преимущество все-таки такого билингвального образования вы видите или нет? Преимущество, конечно же, этого образования я вижу. Ребенок одновременно мыслит и на татарском языке, и на русском языке, соответственно, также старается высказывать свои мысли. Обучение ведется, осознание материала ведется на двух языках, на двух уровнях, скажем так. Безнең елдан-ел уңышларыбыз алга таба бара. 99 балга кадәр җиткән укучыларыбыз да булды. Ел сайын 80 балдан югарыракка да тапшыралар, югалып калмыйлар. Дәүләт имтиханы бирә алмаслар дип куркалар инде, әйме? Шуңа күрә күп кенә мәктәпләр бит инде телендә үзгәртте. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Мәктәпнең телендә үзгәртмичә генә бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы итеп бирергә буламы, юкмы? Була, без инде ата-аналар белән килешеп эшлибез, мондай хәлләрнең бездә инде алай дип әйткәннәре юк. Шуннан да ата-аналар да аңлый, бердәм дәүләт имтиханында бернинди дә тоткарлык булганы юк. Татарча укыйлар, параллель рәвештә рус теленнән дә терминнарны карап баралар. Кирәк булса, әйме? Әйе, ике телдә дә яхшылап эшлиләр алар математиканы. Үз туган телеңдә алган белемнәр алар нинди? Без бит инде татарлар. Туган телебез безгә бик якын. Без аны татарча фикерлибез, татарча уйлыйбыз. Инде сразу бала түбән класстан рус теленә күчәбез икән, ул башта бит перевод итәргә тиеш була. Шулай бит, аннан соң нәрсәләргә тиеш. Әкренләп күнегә баргач, ул инде үзеннән үзе киреп китә. Үз телендә хөрмәт тә бар, теләк тә бар, өйрәнү мөмкинлеге дә бар. Бәлки шулардандыр уңышларыбыз. А татарский язык он как-то мешает для того, чтобы успешно сдать ЕГЭ?
Я бы не сказала, что он мешает, потому что ЕГЭ дети сдают очень хорошо. В 2020 году я выпускала 11 класс, и ученик мой по русскому языку набрал 100 баллов. Так что, в принципе, для тех, кто хочет и может, для них нет никаких преград ни в языке, ни в чем. И ученица одна в этом же году сдавала русскую литературу, она набрала 97 баллов. Так что... Ну, это же просто очень хорошие результаты. Не да? просто хорошие, это великолепные результаты. И это даже выше, чем средний по республике, так ведь? Да. И это несмотря на то, что эти дети учатся в национальной школе, да, в национальной татарской школе. национальной школе. Да, то есть нет никаких преград в том, что они, может быть, не всегда говорят на русском языке, но когда это надо, на уроках русского для получения знаний, это никак не мешает. Нет. Әйтик, бүгінгі күнде бір тілден көбірек білген кішілердің нендей мүмкіндіктері бар мәселесі. Шулай бит, ең бірінші сұрау, бұл үстеме тіл бізге нәрсе бере деген сұрау бит, енді ата-аналарына қойғырта. Әйтик, міне нейролингвистика мәселесіне келгенде, медицина өлкәсіне келгенде, бүгінгі күнде ул ачыктан ачык фәнни тикшерүләр белән дәлилләнгән, бер телдән күбрәк белгән кешеләр, алар деменция һәм афазия кебек чирләргә бирешмиләр. Аның проценты күпкә кимрәк монолингвларга караганда бер телне белгән кешеләр. Димәк, без уникаль мөхиттә яшибез бүгенге көндә республикабызның рәсми рәвештә ике телне куллана, дәүләт телләрен, һәм менә шушы мөхиттә яшәп ике телне белү безнең баш миенең таң эшләү мөмкинлекләрен бермә-бер арттыра дигән сүз. Шуңа күрә менә бу юнәлештә безгә калса төп эшләр безнең хәзер барырга тиеш. Димәк, фәнни нигез, ул фәнни нигезне гади тел белән ата-аналар җәмгыятенә җиткерү мәсьәләсе. Аннары аның бит инде тагын икенче мәсьәләсе бар, татарга беркайчан да талмаш кирәкмәгән. Татар кешесе ул һәр вакытта да икътисад мәсьәләләрен уңай хәл иткән. Менә бүгенге көндә без татар телен беләбез икән, безнең 20дән артык төрки телләр өчен ишекләр ачык. Һәм мин аны үземнең мисалда да раслый алам. Бүгенге көндә, мәсәлән, мин ниндидер эшлекле сәфәрләр белән Казакъстанга бараммы, башка Урта Азия илләренә яисә ял белән Төркиягә бараммы, минем аралашуда төрки халыкларга бернинди кыенлык юк. Абсолют бернинди кыенлык юк. Чөнки безнең уртак тел, агглютинатив телләр, аның теге төзелеше ягыннан, яңгыраш ягыннан, мәдәният мәсьәләләренә гомумән дә әйтеп торасы юк, анда уртак безнең дин мәсьәләсе. Менә шуның нигезендә без балаларга тагын да өстәмә мөмкинлекләр бирәбез бүгенге көндә. Башка дәүләтләрне танып белү, элемтәләр урнаштыру. Менә миңа калса бу классик әйберләр бүгенге көндә. Бәлки бу мәсьәләдә дә яңа тәгълиматлар, яңа юнәлешләр, эзләнүләр, яңа калыплар, яңа кыйммәтләр туган телләргә карата мөнәсәбәтне үзгәртер. Худайның күк капысы ачылган вакытка гына туры килсен. Шуннан да хәлебез шулай ук еларлык микән? Татар теленә юкка чыгу куркынышы яный микән? Юк дигәннәре дә, әйе яный дип мөһер сукканнары да ялгышмаслар. Татар телендә бүген барлыгы 5 миллионнан артык кеше сөйләшә дип кемдер санап Википедиягә бу мәгълүматны теркәп куйган. Тел иминлегенең күрсәткече дип ул телдә сөйләшүчеләр санын алсак та, татар теле беренче йөзлеккә керә. Шуңа күрә аңа юкка чыгу куркынышы әлегә янамый. Ләкин монда бер нәрсәне истә тотарга кирәк. Юкка чыгуны тел бетү белән бутарга ярамый. Балаларның кимендә 3тән 1 туган телен белмәсә, бу тел бөлгенлеккә төшә. Безгә менә бүген бу 3тән 1-ннән коры калмаска кирәк. Заман көзгесен быел да карамыйча калмагыз.